Selam dostlar. Selam, keyifleriz nechik dostlar? Olda bizni 3 ay kanikullar kütә. Jay aktiv yol итү, кыжы ушыры. Dostlar, рәхәтләнеп ял итегез, ләкин куркынычсызлык кагыйдәләрен дә онытмагыз. Нинди куркынычсызлык кагыйдәләре дисезме? Бүген алар турында безгә кунагыбыз Илшат абый Фәйзрахманов сөйләр. Исәнсез, Илшат абый. Сәміз балалар, құтлыйм сізні қазіргі башланган егі каникуллар белән. Каникулларыгыз тыныч узсын, имин узсын, һәм шатлыклы хәлләр булсын. Рәхмәт бик зур, Илшат абый, нинди куркынычсызлык кагыйдәләрен без беркайчан да онытмаска тиеш. Иң беренчедән инде сез бит инде ялга китәсез. Ялга киткәч ял итү дигән вакыт самый иң рәхәт чак бала чакның. Куркынычсызлык кагыйдәләре иң беренче шул инде. Сез хәзерге иссе җәйкеннәрдә чөнки су кыйнасыз. Суга керәсез. Алар ул кагыйдәләрне онытмаска кирәк. Аннан соң чөнки сез хәзерге вакытта тагын төрле вакыйгалар була. Исселек киткәч кайнар вакытлар булачак, яңгыр чыгу вакытлары да мөмкин. Аннан соң урманнарга, походларга ниләргә барасыз, анда югалып калу мөмкинлекләре дә бар. Ул кагыйдәләрне онытмаска кирәк. Янгын булган чакта иң беренче нишләргә кирәк? Үзене ничек тотарга? Яңгын чыккан вакытта иң беренчедән белергә кирәк кайда ул яна, кайсы якта яна. Хәзер бит инде һәрбер баланың кулында кәрәзә телефон бар. Кәрәзә телефон булгач, һәрбер кәрәзә телефоннан шалтыратып була, әйтеп була. Һәм аның телефон номерларын торга ярамый, 112 һәм пожарный охрананың телефоннары да бар, аларны шалтыратып була. Һәрбер баланың инде әйтә белергә тиеш, кайсы җирдә жана, иң беренче адрес. Потому что чөнки biz adres буенча күбрәк чыгабыз. Әйтик, монда җанна, тегендә җанна дип кенә әйтеп булмый. Үзеңнең кая булганыңны, кай җирдә булганыңны, адресны төгәл белергә кирәк. Чөнки карталар безнең хәзер үзебезнең бөтен мессенджерларда дип әйтик, телефоннарда да бар, ул һәрбер пожарный частьтә бар, карта бар, карта аша без тизрәк адресын табабыз. Ә менә шунда очракта калсак, янгын сүндерү җайланмасы белән ничек дөрес эшләргә? Иң беренче андый чакта сез калсагыз инде, яңгын чыккан вакытта, әйтик, иң беренчедән тагын бер тапкыр әйтеп китәсем килә. Сезнең кулыгызда була кәрәзә телефон, потому что кәрәзә телефонга бала юк. Ул сез әйтергә тиеш үзегезнең адресыгызны. Икенчедән, сезнең игездә, я әйтик, җай итәлгән җирләрегездә булачак обязательно бочкалар белән су тора, чиләк белән су булачак обязательно. Су сибә аласыз чиләк белән. Инде дә чиракта сезнең яныгызда су булган каратта, сезнең яныгызда огнетушительләр дә булса, сез огнетушительләрне куллана аласыз. Огнетушительнең аның безгә бүгенге көндә ике төрлесе бар. Берсе бар углекислотный, дип язылган инансы, берсе бар порошковый. Мин безгә монда берсен алып килдем, берсе бар. Бу огнетушитель порошковый дип атала. Бу яңгын сүндерүче огнетушитель. Әйтегенде огнетушитель дип русча универсальный. Моның белән электр тогында сүндереп була, моның белән сүндереп була, әйтик, кагаз җанса да, агач җанса да, төрле белән сүндереп була бу огнетушитель белән. Моның маркировкасы бу көндә күргән, монда язылган бит нәрсә күрсәтелгән ничек нәрсә сүндерергә. Шушы огнетушитель да бар давление, әйтик. Бу давлениесына порошок бар. Бу кулланыр өчен иң беренчедән огнетушитель белән менә ограничитель бар, чека дип атала. Нак малайлар белсәләр, икене карасалар, беләләр нәрсә икән, гранатаның чекасы бар. Бу да нәкъ шулай. Әйтик, гранат арткан шикелле инде бу да. Чеканы тартып аласыз да. Тотасыз менә шушы шлангысына, утка таба җибәрәсез, именно басасыз. И шушыннан чыга порошок. Шушы порошок, аппак порошок, шушы порошок каплый бөтен буган яңгынны утны каплый, и сүндерә. Инде дә бик тә инде сез кулландыгыз икән, кулланып бетерә алмадыгыз икән, көтеп торасы юк, китегез. Чөнки 5 минут эчендә сезнең хәбәрегез килсә, әйтик, пожарный охрана 5 минут эчендә пожарный охрана килеп җитәчәк. Яңгын сүндерүчеләр килеп җитәчәкләр сезнең яныгызга. Иң беренче тагын бер тапкыр кабатлыйм. Әйтегез, дөрес итеп үзегезнең адресыгызны. Потому что адресны кайсы вакытта ялгыш әйтәләр, ялгышалар йорт белән каушап калып, ялгышалар квартира белән, фатир белән, нәрсә белән, и шуңа күрә без киләбез әйткән адрес буенча эзлибез. Инде дә ишракта сез, например, өйдә калдыгыз икән. Чыкты, яңгын чыкты. Сез
үйден шығып кете алмайсыз. Сіздің ишік түбіңізде от екен. Сізге шығара керек балконға. Балконға шығара керекті. Қолыңызға алыңыз бір түрлі әйбірме, шүпірәкме, бір нәрсеме терезеден бұлғағыз. Чөнки сізні біз терезеден көреміз, тұрсы сізні терезеден оларға керек екенін. Біз пожарный машина келебіз, әлі автолестницада келебіз. Басқыш білен келебіз. Біз басқыш білен кішілердің шығарабыз бейді. Герттардан, үйлерден, фатерлардан. Мен шул, ең біріншіден. Шундай требованиялар бар. Жай көне жиләк җыярга, шикләүккә урманга йөрибез, лагерьларга барабыз. Урманда адашмас өчен нинди кагыйдәләрне онытмаска кирәк? Ең бірінші, сіз жиләк җимешкә барсагыз, гөмбә җыяргамы, жиләк җимешкәме, чәчәк җыяргамы барсагыз, сіз беләсез, урманга барыр алдын әзерләнеп барырга кирәк. Сіз урманга барсагыз, сезнең кулыгызда, кесәгездәме, кулыгыздамы, муйныгыздамы компас булырга тиеш. Урманга барсагыз, сіз барырга тиеш кемдә булса ылы кеше белән. Әйтик, сезнең если сез лагерьдә икәнсез, бераз үзегезнең вожатыйларыгыз белән, үзегезнең дусларыгыз белән, аларак дусларыгыз белән барасыз. Если сез урманга кирдегез икән инде, хәтерләп калдыгыз кайсы яктан кергәнегезне. Чөнки урман эчендә бар шундый әйтик баганалар, кичкенә генә баганалар, алар буялган булалар, я кызыл төстә булалар алар күбрәк. Аларның исемнәре фартал баганасы дип атала. Чөнки һәрбер урман бүленгән фарталга. Фартал баганасын тапсагыз, фартал баганасына чыксагыз, сез бер кашанда адашмыйсыз. Значит, шу фартал баганасыннан икенче баганага хәле барсагыз, сез килеп чыгасыз барыбер урманның кырыена. Если сезнең кулыгызда инде компас булмаса, әйтик. Инде сез урманга кирдегез икән, сезнең кулыгызда булырга тиеш кәрәзле телефоныгыз. Чөнки кәрәзле телефон автомат режимында да. Чөнки если сезнең әйтик сетигез булмаса да, мобильный сетигез булмаса да, сезнең симкагыз аша шалтыратып була экстренный вызовка. Һәрбер кәрәзле телефон килгән шулай, то что 112-не җыеп кына да сез шалтырата аласыз. Экстренный службалар әйтик, безнең пожарная охрана һәм бүтән МЧС структуралар һәм бүтән структура. Если сез югалып калдыгыз икән, кулыгызда телефоныгыз эшли икән, бер урыннан китмәгез. Торыгыз өчен бер урыннан күчмәгез, сез урыннан. Сезнең ул вакытта табуы җиңелрәк. Инде сез ашыграк җиргә чыксагыз, сезнең тагын да яхшырак табара. Чөнки урман эчендә була ачык җирләр. Шунда чыксагыз, сезне күреп була, ачык җирдән, һавадан күреп була. Икенчедән, инде сез бик каты куйлыкта булсагыз, үзегезне таба беләсез, юлыгызны табасагыз килсә, менегез биек агачка. Биек агачтан сез күрәсез кайсы якта икәнсезне урман кырые. Сез бер кашында бу вакытта югалып кала алмыйсыз. Менә урманда юлны эзләп йөргәч, кичкә калгач, безгә нишләргә? Урманда йоклап калырга ярыймы? Ул очракта инде ничек тә булса сезгә төнгә җыклар өчен төрле кошкыртлар һәм җанварлар килмәсеннәр өчен сезгә ут җагырга кирәк. Чөнки ут җаксагыз, ут яктысына төрле әйтик кошкыртлар һәм җанварлар сезгә яңа килмиләр. Алар уттан куркалар. Илшат абый, су куйганда үтәлергә тиешле куркынычсызлык кагыйдәләре белән дә таныштырыгыз әле без. Минем бер үтенечем бар. Балаларга һәм олыларга күбрәк. Шушы иссе вакытта, сагат әйтик 50 вакыты дип аталайм. Әйтик сагат 11-дән алып сагат 2-ләргә эшләргә кадәр балаларын су кыйнарга җибәрмәскә. Ни өчен? Чөнки аңлатасың килә, су кыйнарга иртәнге яктарак, әйтик сагат 10-нарда шул тирәләрдә 11-гә кадәр ине кичке вакытта, инде сагат 4-ләрдә 5-ләрдә су кыйнарга. Ни өчен? Чөнки ул вакытта менә күп кенә безнең чыраклар була инде, ул фаҗигале чаклар дип әйтәм, күп кенә шул балалар батып калалар, алар да батып калалар. Иссе вакытта кешеләр керәләр суга. Суга кергән вакытта кешенең тәне кайнар була. Кайнар булган вакытта суга кергәч тәне суына. Бик тиз суына башлый. Бик тиз суынган вакытта кешенең организмындагы сосудлар кысылалар. Сосудлар кысылалар да җөрәктәге булган бөтен канны җөрәк чыгарып бетерә канны. Җөрәккә кан килми башлый. Җөрәккә кан килми башлый да шагар шундый нәрсә ул атала инде безнеңчә медикларда бар термин искусственный инфаркт сердца. Суга кергән алдын иң беренчедән әзрәк үзегезне, тәнегезне суга ияләндерегез.
деп айтырга керек. Инде әзерек өзүгүзгө суу сибириз, жер кирип кетип, суга шуммагыз деп айтасым келе. Тәнегиз сиздин ушул суга ийленерге тийиш, һәм сиздин температурагыз бир түрлүү нормага тийгизлекке келет. Шундан соң сиз суу кыйнай аласыз дальше. И ondan sonra инде шундый тагын нәрсә бар инде. Аны әзерге әйтмәгән бит, аны әйтәм бар бит. Тирәнлеген белмичә суга кирмәгез дип. Илшат абый, без тагын нинди очракларга әзер булырга тиешбез? Ну, бүгінгі күнде сіз өзіңіз де сезесіз балалар. Табиғат күн сайын бір түрлі санаш береді. Қайсы бір күндерде тискен желдер шыға. Ошол тискен желдер арқасында урагандар, смерчтер шыға. Сіз аны көргеніңіз де бардыр. Былтыр да болды, ондағы жылларда да болды ондай хәлләр. Есесіз көресіз екен ондай вакытны ките екен, ураган ките екен, смерч. Чөнки качарга керек, андый-мондый кичкен әйтик сарайлар эчине качарга ярамый. Качсагыз капитальный йортлар эчине качарга тырышыгыз. Кая стеналар әйтик нык стеналы зданияларга качарга керек. Качарга керек йортларга, әйтик аларның беренче, икенче этажларына менмәскә, хотя бы беренче этажларында калырга, потому что перекрытиялар сезне более-менее саклап калачак. Түбәне алып китсә дә, стәйт ушамәрәсенә калачак. Яшен суккан вакытта иң беренчедән кәрәзә телефон белән кулланмаска. Урамда булсагыз, эләксәгез урамда я барган вакытта яшен суга икән яныгызда, я берәҗә күрәсез яшен килә икән, кәрәзә телефоннарыгызны сүндерегез дә һәм аны кесәгә тыгып куйгыз. Olmaz telefonlarınızı hem üstte ko'tarmagız. Çünkü elektromagnetli fayda yaşını özüne tarta ala. Bikte xatar bularak tiskin bilan qarab turarga kerak. Yaşın soqqan vaqtda также kullanmasqa televizorlarni qabızmasqa turli elektropriborlarni. Aytik даже sizning bu kunda hozir bitingizning televideniye olga bora. Hozir biting цифровое телевидение bora. Olga. Hozir ko'rak приставкалар qo'ya boshladi цифровой телевизорларны. Даже цифровой телевизорларның приставкаларына qo'ysagizda antennalarni olарға qo'shadi, chunki ana orqali yashin so'g'u mumkin. Бик зур рәхмәт сезгә, Илшат абый. Сез әйткән кагыйдәләрне үтәргә тырышырбыз. Бик зур рәхмәт сезгә чакырган өчен. Исән-имин булыгыз, каникулларыгыз шаян узсын, шатлыклы булыгыз. Үзегезнең һәм башкаларның куркынычсызлыгы турында онытмагыз, дуслар. Шаян ТВ үз эшендә дәвам итә.